Театрда ел фасыллары юк. Бүген җәй булса, иртәгә сәхнә тутырып кар ява. Әле кояш чыга, әле яңгыр ишә. Күңел халәтеңә туры килгән спектакльне сайлап алып, үзең теләгән фасылга сәяхәт кылып була. Бәлки, шуңадыр, биредә вакыт узганны сизелми дә. Сезон арты сезон, еллар берсен берсе куа тора. Әле кайчан гына башлаган идек. Инде 117-нче сезоныбызны да тәмамладык. Тиздән, бик тиздән тарихның ак битләрен ачып, яңа сезонга аяк басырбыз. Әлегә